روایت اطلاع Рабиға әл-Әсләми сөйлі. Мен Аллах елшісіне саласымға қызмет еткен едім дейі, һәм ол миңа бір жер бөліп берді. Қызмет ете едім, һәм ол Абу Бәкір Аллахуға бір жер бөліп берген еді. Шол жерлер бізді шектеш еді дейі. Һәм дүния келді дейі, һәм біз бір пальма бұтағы арқасында низақлаштық дейі. Абу Бәкір Аллаһу айтты, ол менім жерімдә деп, мен айттым, жоқ ол менім жерімдә деп, һәм біз сөз күрештірдік, біздің арамызда сөз болды, һәм ол мен яратмаған бір сөз айтты деген. Сөзіне айткәш, ол үкінді, һәм миңа айтты, сен миңа ол сөзіне айт, ол қияметке қалмасын, қисас болып, дүнияда миңа түшсін деген. Мен айттым, жоқ, мен ол сөзіне айтмайым деп. Яғни шондай сөзіне мен айттым дейді Абу Бәкір Аллаһу. Мен Рабиға айтам, мен айттым, жоқ, мен айтмайым ондай сөзіне деп. Сонан ол айтты, сен мен яй ол сөзіне айтасың, я мен Аллах елшісі саласымен яна ұшыр мәселе бойынша барам. Һәм аңа шикаят білдірам, шушы сен мені миңа шушы сөзіне айтмайсың деп. Мен жоқ, ол сөзіне айтмайым деп айттым де. Шондан соң ол жерні типті, әне, ашуынан енді, һәм кетті Аллах елшісі саласының янына. Мен аға артынан еріп кеттім. Һәм менім қабиләдән, әсләм қабиләсінден кішілер келді де, Аллах кішілер келді де, һәм айттылар. Мында бетінде шушы мәселе тұрғанда миңа айттылар. Мында бетінде Абу Бәкір дұрыс түгел, мұнда нәрсе, біз сен айда бұлышамыз дейділер. Ол айтты, жоқ, мен бұлышмағыз, кетігіз, мен қорқам, ол Абу Бәкір иканын білесіз бейді, аның дәрежесін, аның ұлығылығын білесіз, ол ашуланса, Аллах елшісі ашуланы деп қорқам, Аллах елшісі білен Абу Бәкір ашуланғаш, Аллах тәлі ашуланы деп қорқам, мен халек болырмын деп айтты. Һәм Рабиға айта, жоқ, барығыз, миңа бұлышмағыз, деп айта. Сонан соң Аллах елшісі саласының янына кетелер, һәм Абу Бәкір Аллах елшісі саласыңға шушы вақиға турында сөйлей, Аллах елшісі башын иіп тұрайды, анан башын көтерге түсіреді. Я Рабиға, сенің білен Абу Бәкір арасында нәрсе болды деген. Мен де сөйлеп бердім, һәм айттым, ол миңа шундай сөз айтты, мен аны ұқшатмадым, һәм ол мен айтты, сен де шундай сөзді мен айттым. Мен аңа, жоқ, мен айтмайым деп айттым де. Аллах елшісі саласам айта, айы айтма, сен дұрыс ішлегенсің, ләкин айт, Аллах сені ғафу етсін, ей Абу Бәкір. Һәм шул вақытта мен, ей Абу Бәкір, сені Аллах ғафу етсім дедім. Шул вақытта Абу Бәкір жылы-жылы кетті. Бу хадисте, бу вақиғада бізге көп ғибратлар бар, вағазлар бар. Шулардан біз өрнек алырға тиіспіз. Аллах елшісі саласам бізге пайғамбар етіп жіберілді. Хаманның сахабалары оның мәктебінде, шушы тәрбиесінде үстілер тәрбиеленділәр. Ләкин аңа қарамастан алар кішілер еді, алар арасында низақ та шыға еді, алар арасында бәхәс та шыға еді. Ләкин қарық, неше етіп алар шушы низақтан шығалар, һәм нендей аларның шушы низақ уақытында өзлерінің тұтышлары. Аллах тәәлә ол кішілерді сайлап алды. Аллах елшісін сайлаған кебек, Аллах елшісіне бұлышушылар етіп, Аллах тәәлә оларны сайлап алды, һәм тәрбиеләді. Аллах тәәлә алар тұрғанда әйтә, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Birinci bulup İslam'ın kabul etmiş muhacirler hem ansarlar yani Medine'de yaşayan Müslümanlar Allah Һәм аларға иярүшеләр,
Яхшылык белән йөрүчеләр Аллаһ Таала алардан разы булды. Һәм Аллаһ хамалар Аллаһтан разы булдылар. Аллаһ Таала аларга сарайлар астында елгалар аша дәннәт бакчалары әзерләде. Алар анда мәңге булырлар һәм бу бийек булган уңыш. Әни Аллаһ Таала анда алардан риза булды. Аллаһ Таала үзе Коръанда әйтә һәм димәк алар безгә үрнәк булып тора. Һәм аңа карамастан инде алар кешеләр иде, алар аларда да хата иде, ләкин алар хаталарын ничек кабул иткәннәр һәм ничек төзәткәннәр. Беренчедән, монда күз саларга кирәк Рабиганың сүзенә. Ул әйтте, дөнья килде дие. Ягъни вакыт як дөнья эшләре булып тора бит инде безнең арада да, һәм безнең арада да шушы вакыт як дөнья эшләрендә төрле спортлар, төрле низаклар барлыкка килә, һәм алардан дөрес итеп чыгу, аларга зур игътибар бирмәү тиешле. Ул әйтте, дөнья килде дие. Ягъни дөньяның вакыт як эшле мәшәкате килде дие, һәм безнең арада низак барлыкка килде дие. Юк әйбер өчен, ягъни юк бар әйбер өчен кешкенә әйбер өчен без низаклаштык дие. Һәм игътибар итәргә кирәк, без безнең арабызда да ата-аналар белән балалар арасында һәм кардәшләр арасында, гомумән кешеләр арасында күп вакыт як эшләр өчен низаклар барлыкка килә. Һәм әлбәттә аларга зур игътибар, зур әһәмият бирү дөрес түгел. Чөнки зур әһәмият бирү белән дөньяга без ахиретне югалтабыз. Аллаһ хилчесе саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Мән канат ил-ахирату хаммаху جعل الله غناه في قلبه وجمع له شمله واتته دنيا وهي راغمه ومن كانت الدنيا همه جعل الله فقره بين عينيه وفرق عليه شمله ولم ياته من الدنيا الا ما قدر له Кемнең бөтен әһәмияте ахиретте булса, ахиретне казануда булса, Аллаһ Таала аның йөрәгенә байлыкны салыр. Һәм аның эшләрен тәртипләштерер. Һәм дөнья аңа буйсынучы булып килер, ягъни ул дөнья артыннан чапмас, дөнья үзе аңа килер. Ә кем бөтен әһәмиятен дөньяга бирсә, Аллаһ Таала аның алдына фәкыйрьлекне куяр. Һәм аның эшләрен тәртипләштермәс. Ягъни аның эшләрендә тәртип булмас, эшләрен эшләргә җитешмәс, вакыты җитмәс. Һәм дөньяда аңа җавап бирелмәс, дугаларына җавап бирелмәс, ягъни ул дөнья өчен сораган әйберләре бирелмәс. Һәм шушы дөньяга үзен бәйләгән кеше, ул Аллаһ сакласын, ул дөнья аны ахиреттән мәхрүм итә, ягъни ахиреттәге рәхәтлектән мәхрүм итә, һәм шушы низа аркасында күп мәгънә кешкенә низаклар аркасында кешеләр зур фитнәләргә шуларны китерәләр. Хәдистә китерелә: "Йосбиху ар-раджулу муъминан ва йумси кафиран, ау йумси муъминан ва йосбиху кафиран, йабиу динаху бигъарадин мин ад-дунья". Бер кеше дие мөмин булган хәлдә иртән була, кишен кафир була. Яисә мөмин булган кишен мөмин хәлдә була, ә иртән кафиргә әйләнә. Ул кешкенә дөнья эше өчен, дөнья әйбере өчен динен сата. Ягъни кешкенә дин дөнья дагы мәсьәлә аркасында төрле низаклар барлыкка килә һәм кешеләр үзләре сизмәстән күп сүз сөйләп, бер-берсен Аллаһ сакласын күфрлектә дә гаепләргә мөмкин дә, Аллаһ сакласын. Ә без беләбез, Пәйгамбәр сәллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, кем мусульманны күфрлектә гаепләсә, ул сүз дөрес булмаса, аңа кире кайтачак дип. Шулай ук Аллаһ хилчесе саласам безнең өмәткә, безгә насихат итеп әйтте: "Фаваллахи мал фақра ахша алейкум, валакинни ахша ан табсута алейкум ад-дунья кама буситат аля ман кана каблакум. Фатанафасуха кама танафасуха ва тухликахум кама ахлакатхум". Аллаһ белән ант итәм, мин сезгә фақир булырсыз дип, ач булырсыз дип курыкмыйм дие. Ләкин куркам, сезгә дөнья җәелер дие, элекеге өмәтләргә дөнья җәелгән кебек дие.
Сізге қадар болған үмметлерге дүния жейілген, дүнияда көп нәрселер білген кебек сізге білілер деп, һәм сіз олар ярышқан кебек ярышырсыз дие, һәм оларны хәләк иткән кебек сізне дүния хәләк итәр деп куркам дие. Әне дүнияға көп берілу, дүния эшләренә көп әһәмият беру, ул ахиреттен безне мәхрүм итә, ахиретне оныттыра. Шуңа күрә дә без сахабалар кебек шушы дөнья эшләрендә тиз рәвештә нәтиҗәләр ясап инде ахирәтебезне искә төшергә тиешбез. Һәм Рабига әйтә, минем белән Әбу Бәкр арасында бер сүз бар иде дия. Ул сүзнең нәрсә икәнлеген әйтми, ягъни яшерә, гайбәт булмасын өчен. Аннан соң ул хәдистә китерелә, Әбу Бәкр Аллаһу шунда ук үкенде әйткән сүзенә. Әне шунда үкенде, һәм шунда ул шушы үкен сүзен төзәтергә теләде. Хәтта шундый дәрәҗә барып җитте, миңа да шул сүзне әйтте, кысас булсын дие, ахиретгә калдырмыйк дигән мәгънәде. Ләкин Рабига шушы кешенең Әбу Бәкр булуына карамастан, уланың дәрәҗәсен, фазилетен белә иде, уланы хөрмәт итә иде. Аңа карамастан ул әйтте нәрсә, юк мин ул сүзне сиңа әйтмим. Яни ул хөрмәтләп ул сүзне кайтармады уланга. Ул начар сүз икәнен белә иде һәм аны әйтмәде. Ул Әбу Бәкр булуына карамастан уланы аны тыңламады. Һәм әлбәттә Әбу Бәкр бу вакытта курыкты шушы ахиретдә ул сүз өчен җавап бирәчәге. Чөнки хәдистә китерелә. Пәйгамбәр сөйләсәм әйтте: "Мән канат лаху мазламатун ли ахихи мин гырдыхи ау шайин, фалийтахалляху минху льяума кабла алла якуна динару ва ла дирхамун. Ин кана лаху амалун салихун ухиза минху бикадри мазламатихи, ва ин лам такун лаху хасанатун ухиза мин сийяти сахибихи фа хумила алейхи". Агар да синең өстендә берәр кешегә карата аның вуҗданына тиеп, яисә берәр нәрсәсенә тиеп, золымлык, рәнҗету китергән булсам дие, аны бу көндә, бүгенге көндә бахилләштер. Яни дөньяда ук аны кире кайтар, яисә аны ризалаштыр, яисә аңа аннан гафу сора. Шундый көн килгәнчәгә кадәр ул көнне дирхам да динар да булышмас. Ул көндә изге гамәл, зулымлык кылган кешенең изге гамәле алыныр һәм зулымлык кылынган кешегә бирелер. Әгәр дә аның изге гамәлләре булмаса, аның өстенә аның гынахлары салыныр. Шуңа күрә дә нинди генә начарлык эшләсәк тә, аңа үкенү тиз рәвештә булырга тиеш һәм тиз рәвештә рәнҗетелгән кешедән гафу үтенергә һәм алган әйберне, хаксыз алган әйберне кире кайтарып бирергә тиешле. Аны дөньяда ук бахилләштерү тиешле. Һәм Әбу Бәкрнең радиллаһу анһу менә фазилеты күренә, ул шушы эшкә ачуланды. Яни үзенең гафу сорарга аннан шушы үзенең нашар сүзеннән котылу мөмкинчелеге тапмыйча, ул ачуланды үз-үзенә. Ул җирне типте, яни бу аның шушы кайгыруын күрсәтә. Һәм ул китте, үзенең гынасын жуар өчен Аллаһ илчесе салсам янына китте. Шикаят белдерергә үзе өстенә үзе шикаят белдерергә китте. Мин гынах эшләдем, мине коткар дигән мәгънәдә Аллаһ илчесе салсам янына китте. Һәм Аллаһ илчесе салсам гафу итергә дигәч, Рабига гафу итте де, һәм шул вакытта шушы Әбу Бәкр Аллаһу җылап гафу ителгәненә шатланып җылап китте. Шул вакытта шунда ук без гаделлекне күрәбез. Әбу Бәкр Аллаһу үзенә карата гадел хөкем итүче иде. Яни ул әйдә ярар дип калдырмады, шушы мәсьәләне җиренә җиткереп, үзенең хатасын җуырга теләде һәм үзенә карата гаделлек эшләде.
Һәм икенче төрле гаделлек ул Рабиганың гаделлеге, ул үзенең кавмына әйтте: "Катнашмагыз ул эшкә, фитна чыгармагыз" дигән мәгънәде. Ул эштә фитна булмасын, һәм аны тиз рәвештә ул мәсьәләне яптылар. Бу бит инде хадис яңадан сөйләнде. Менә шундый вакыт бар иде, шулай эшләгән идек дигән мәгънәде. Ягъни Рабига ул элеккеге сүзләрне сөйли иде. Менә шундый вакыт бар иде, шулай эшләгән идек, шундый мәсьәлә бар иде һәм шулай ул шишелде дигән мәгънәде. Һәм әлбәттә бу нәрсәдә бездә безгә гыйбрат бар. Шушы дөнья эшләрендә нинди генә низаклар балыкка килсә дә, аларны тиз рәвештә бетерү һәм тиз рәвештә бахиллашу тиешле ахирәткә калдыру куркыныч эш. Шуның турында без уйланырга тиешбез. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء.